yılanda. Тамашачылар сұрауы бойынша Болгар радиосында Кабаттан Мурат Гайсин башкаруында «Дәвәни» дигән җыр. Күп үтелгән юллар, эзләр салган еллар, дәвәнием синең битеңә. Ак яулыгың ябып, ялгыз уйга калып, картлык килде диеп өкенмә. Дәвәнием еласы, әбием дұғасы, ярдәм миңа барыр юлымда. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып кулыңа. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып кулыңа. Яшәүне аңлатып, иркәләп яратып, балдан татлы балам диясең. Изге уйлар белән, йомшак куллар белән, иңемнән чәбәкләп сөясең. Дәвәнием еласы, әбием дұғасы, ярдәм миңа барыр юлымда. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып кулыңа. Язылган язмышка, синең дә тормышка, мәрхәмәтсез җилләр кагылган. Бик күпкә түзгәнгә, төрлесен күргәнгә, чәчләреңә аклык ябылган. Дәвәнием еласы, әбием дұғасы, ярдәм миңа барыр юлымда. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып кулыңа. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып кулыңа. Дұғаларың саклый юлы